һәм ниһаять юбилярны киң кырлы чын кеше итеп тасвирлаучы тагы ике мисал дуслар. Яшәешебезгә һич көтмәгәндә кара болытлардай килеп кергән пандемия заманында. Коронавирус һөҗүм иткән 2020 елда депутат әфәнде Казанның 2 хастаханәсенә 2 ИВЛ аппараты бүләк итә. Әнә шундый игелекле кеше безнең юк. Икенче күзәтүем караңгы пандемияны калдырып торып, юбилар белән бәйле якты, иҗади якларны күрсәтергә мөмкинлек бирә. Илдар әфәнде парламентарий буларак зур трибунлардан җитди темаларга еш чыгыш ясый. Без моны телевизордан күрәбез. Ә менә үзебезчә татарча җырлаганы юк диярдек. Бу юкны да юк итәбез без хәзер. Игътибар экраннарга. Әлеге җыр 1 ел элек, үз икелләре булган 2021 елда депутат әфәнде караоке бәйгесендә катнашкан мәлләрдә видео тасмага төшереп алынган. Телевизор караучы тамашачылар күңеленә дә ул хуш килгәндер дигән теләктә калабыз.